الله أكبر الله أكبر. الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد. Ushbu dunyolarni yo'qdan bor qilib, bizlarni shunday komil ravishda yaratgan, har doim o'zining buyuk ne'matlari bilan ne'matlantirib turuvchi Janobi Haq Alloh subhanahu va taologa cheksiz hamd sanalarimiz, shukronalarimiz bo'lsa yarar edi. Hamda olamlarga rahmat bo'lib jibarilmish Suyukli Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemge ko'ngillerimizning to'rlaridan doimiy ravishda chiqib turgan salovat sharifalarimiz erishsa yarar edi. Elhamdülillah, hurmatli din qardaşlarım, Allah subhanahu va taala shu kunlarda yana eng xayrli yerlarida, Baytullohlarda, Seyyidül Ayyam cuma kunlarida yig'ilishirga nasiblardan qildi. Allah subhanahu va taala hamma bizga shu shunda keluvlarimiz sababli har bir odimlarimiz sayin kimchilik xatolardan arınırga nasiblardan qilsin, hamda shuluq odimlarimiz sayin ezgiliklarimizni orttiruvlarimizni nasiblardan aylasin, hamda hamma bizga to'lisincha haj hamda umra qilgan savoblarga erishirga nasib va muyassar aylasin. Elhamdülillah, hurmatli din qardaşlarım, shu dunyoda yashaganda tira-yo'nimizda Alloh taolaning maxluqlari har yoqdan endi bizni shurnab olgan. Endi o'zimizda, tira-yo'nimizda da har bir aybirni, bo'lgan aybirni Alloh taolo yo'qdan bor qildi. Hamda shu har bir yaratgan aybirinda Alloh taolaning bizga o'ylanirga bek ko'pgina sabablar bor. Ibn Abbas radhiyallohu anhudan kelgan bir hadis sharifda Peygamberimiz sallallohu alayhi vasallam bir kunni ko'ra bir turkum sahobalarni o'ylanib o'tirganlarini hamda so'ray ne haqida o'ylanib o'tirasiz dey. Sahobalar javob qaytaralar, biz Alloh haqida fikrlab o'tiramiz dey. Peygamberimiz sallallohu alayhi vasallam shunda ayta, siz Alloh haqida fikrlamagiz dey. Chunki endi bizning aqllarimiz chekli. Hamda bu dunyoda yashaganda biz Alloh taolani ko'zallay olmaymiz. Hamda Peygamberimiz sallallohu alayhi vasallam ayta, Alloh taolaning mahluqlari haqida fikrlagiz dey. Ya'ni tira-yo'nda bo'lgan aybirlar haqida, shularning orqali biz Alloh taolaning sifatlarini, Alloh taolaning ismlarini anglay olamiz. Hamda oyati karimalarda da turli yerda Qur'oni Karimda Alloh taolo ayta, inna fi zalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Shu aybirlarda, oyatlarda, tira-yo'nda bo'lgan aybirlarda, mahluqotlarda o'ylanuvchi, fikrlav etuvchilar, kishilar, fikr yurituvchi kishilar uchun ko'pgina oyatlar bor. O'ylanuvga sabablar. Shular ko'k bilan yerning yaratilishida, tun bilan kunning almashuvinda, bu har bir aybirda endi bizga fikrlavga, o'ylanirga sabablar bek ko'p. Hamda shu dunyoda Alloh taolaning maxluqlarini chinab ta qarasak, endi fikrlab o'tirsak, ko'pgina natijalar, ko'pgina darslar ola olamiz. Bigrak da Peygamberimiz sallallohu alayhi vasallamning turmushina ko'z solsak, hamda suyukli Peygamberimiz sallallohu alayhi vasallamning sahobalarining turmushina ko'z solsak, endi albatta bek ko'pgina darslar olamiz. Oyatlarda da bek ko'pgina darslar. Alloh taolo bir oyatida ayta, astaizu billah, ya ayyuhallazina amanu aminu dey. Ey iymon etganlar dey, iymon etingiz dey, iymon ishonig'iz dey, ey ishonuvchilar dey, ishonig'iz dey. Ibn Kafir mana haqida ayta, agarda biror kishi biror aybirga erishdi ekan, aning bu aybirga tag'in erishuvi mumkin tugul dey. Ya'ni bir aybirga erishgan kelish endi angarga nechik erishasan, ul bit endi bo'lay da senda bor. Amma bu oyatda Alloh taolo ayta, iymon etganlar, ishonuvchilar ishonig'iz dey. Ishonuvchilar ishonig'iz dey. Bu oyatni anglar uchun endi sahobalarning turmushidan bir misol keltirib aytib ketasim kela. Bu endi mashhur bir rivoyatlardan Abu Dahda radhiyallohu anhu haqida. Abu Dahda radhiyallohu anhu ulug' bir sahobalaridan bo'la payg'ambarimizning. Kunlarning bir kunida bu rivoyat, bu halning turli rivoyatlari bor. Shularning birisini so'ylab ketam, hurmatli din qardoshlarim. Peygamberimiz sallallohu alayhi vasallam majlisda o'tira, qiriylarida sahobalar bo'la, orasida Abu Dahda radhiyallohu anhu o'tira. Bu rivoyat Ibn Mas'ud radhiyallohu anhudan da keltiriladigan chig'anoqlar bor. Шушы җыелышка бер ятим бала керә. Һәм дә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәсәлләмгә шикаять итә. Я Расулуллаһ, ди, саллаллаһу алейхи вәсәлләм, безнең бер бакчабыз бар, ди, хөрмә агачлары белән, финик агачлары белән булган инде бакчабыз бар. Әтиебез вафат булды. Әтиебез вафат булганнан соң да шушы бакчаны чорнап алмакчы булабыз, инде дувар төземәкче булабыз, ди, инде стена корырга караш кылалар. Һәм дә шушы дуварларны күтәреп барганда инде бер җирендә ике бакча арасында, күршесе белән арасында, нәкъ уртасында бер хөрмә агачы утыра. Шуның сәбәпле дәвам итә алмый төзелешен. Күршесенә дә әйтә, бу хөрмәңне бир, ди, миндә калсын, ди. Күршесе юк, бирмим, ди. Сат, ди, бу хөрмә агачыңны, ди. Сатып алам, ди, шушы хөрмә агачыңны, минем якта калсын, дип. Юк, сатмыйм, ди. Бу күршесе монафиклардан була. Ягъни тышкы яктан үзен мусульман итеп күрсәтә, әмма эчке яктан инде мәкерлек кылып, дошманлык кылып яши торган мусульманнарга бер кеше була. Бу ятим егет китә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләмгә шушы хәлдән соң инде кергәннән соң да бу хәлне аңлатканнан соң шушы монафикны да чакырып алалар. Монафик килгәчтен моңарга әйтәләр, Тапшыр бу агачыңны, ди, шушы дин кардәшеңә, ди. Юк, тапшырмыйм, ди. Алайса сат аңа шушы агачыңны, ди. Акчасы түләнер, ди. Юк, сатасым килми, ди. Шунда Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, алайса бир миңа ул агачыңны, ди, мин сиңа җәннәттә агач вәгъдә итәм, ди. Агач җәннәттә бер хөрмә агачың булачак, ди. Юк, ди, кирәк түгел, ди. Миңа бу кирәк түгел, ди. Һәм дә бер риваятьтә инде шушы мәҗлестән чыгып китә. Әбу Дахда радияллаһу анху шушы мәҗлестә шушы сүзләрне ишетә. Я Расулуллаһ, ди. Әгәр дә мин сиңа шушы агачны сатып алып килсәм, миңа да җәннәттә агач вәгъдә итәсеңме, ди. Вәгъдә итәм, ди. Әбу Дахда радияллаһу анху аңлый, бер җәннәткә кереп, хөрмә агачына җимешләрен ашасаң, җәннәткә керүчегә вәгъдә бар Аллаһ Тәгаләдән, җәннәттән чыгарылмыйчак кеше. Ягъни агачың бар икән, димәк ки, син җәннәтле буласың дигән сүз. Куып җитә шушы кешене артыннан. Куып җиткәч, сат миңа бу агачны, ди. Бу кеше нәрсә ди? Көлеп җибәрә. Кара, ди, мин пәйгамбәргә сатмадым шушы агачны, сиңа сатырмын дип уйлыйсыңмы, ди. Әбу Дахда нәрсә ди? Син минем кем икәнлегемне беләсеңме, ди? Юк, ди. Мин Әбу Дахда, ди. Ягъни Әбу Дахда бу җирлектә үзенең бакчасы белән, хөрмә агачы булган бакчасы белән бик мәшһүр бер байлардан була Мәдинә җирлегендә. Бер риваятькә карата шушы агачында 600 агач утыра, хөрмә агачы. Оазис булган җирлектә сулары агып тора шушы агачлар төпләрендә. Бер олы мәһабәт бер йорт басып тора уртасында. Әйтерсең лә бер җәннәт бакчасы кебек бер бакча җир йөзендә булган бәләкәй генә. Һәм дә ул әйтә, сат миңа шушы агачыңны, ди, бер агачыңны. Мин сиңа үземнең шушы 600 булган агачымы сатам, ди, бирәм, ди. Бу кеше көлеп җибәрә. Син әллә мине акылсыз дип уйлыйсыңмы? Ничек инде син әллә бирәсеңме, ди, бер агач өчен шушы 600 агачыңны бирергә әзерме, ди? Әзер, ди, бирәм, ди. Шушы бер агачны 600 агачы белән сатып ала. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә килеп җиткәч, "Я Расулуллаһ, мин сатып алдым бу агачны синең өчен", ди. Һәм дә мин ул агачны тапшырам шушы ятимгә, ди. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, син киткәндә мин сиңа вәгъдә иткән идем бер агач ди җәннәттә ди. Әмма вахи иңде ди, синең агач, синең җирең җәннәттә шушы хөрмә агачлары белән тулы ди. Әле буның белән генә бетми. Өенә кайта. Өендә бит хатыны бар бит әле. Өенә кайта, балалары бар, хатыны бар, хатынына әйтә, калдырыгыз шушы бакчаны, чыгып китәбез, ди. Ни өчен, ди, ни булды, ди? Мин, ди, саттым, ди, шушы агай, шушы бакчабызны, ди. Җәннәттәге булган агачлар өчен, ди, бакчамны сат, бакчабызны саттым, ди. Хатыны нәрсә ди? Теге психушкадан врачларны чакырмый. Ирем акылдан шашкан дип. Нинди күркәм алыш-биреш япкансың ди. Нинди күркәм сәүдә япкансың ди. Бер агачны сатып ала, 600 агачын җәннәттә ал пәйгамбәребезнең сүзен ишетү белән вәгъдәсенә ышанып шунда ук сатып ала. Иң байлардан булып бөтен малын тапшыра һәм дә тормышының ахырына кадәр инде бик фәкыйрь рәвештә яшиләр, әмма гомер буе яшиләр нәрсә белән белеп җәннәттә аларны бакча көтә дип хөрмә агачлары белән. Менә аларның иманнары. Менә аларның ышанулары. Я әйюһәлләзина аману амину ди Аллаһ Тәгалә әйтә, эй иман иткәннәр, иман китерегез, ышаныгыз ди, эй ышанучылар. Мин мөселман, мөселман дип йөрүчеләр, ышаныгыз ди Аллаһ Тәгалә. Моны аңлар өчен тагын бер мисал тормыштан китерәм. Моны сөйләгәннән соң җиңелрәк була аңларга. Күз алдыгызга китерегез, дуслар арасында да булырга мөмкин шундый дус. Инде дуслар арасында утырганда телефонның тавышын да сүндереп куя. Теге хатыны шалтыратып ятмасын ди, туктаусыз кайчан кайтасың инде дип. Теге әз генә йомшаграк хатын сүзен тыңлый торган, тиз генә әз генә килә торган инде. Йомшаграк бер дуст булырга мөмкин. Нәрсә дибез андый дустыбызга? Эй, көлмәгез инде, һәрберебездә әз генә подкаблучник яклары бар инде һәрберебездә. Әйтергә мөмкин без аңарга нәрсә дип? Я ират бул дип әйтергә мөмкин. Я әз генә ират бул инде дибез. Бә ул болай да ират бит инде. Аллаһ Тәгаләне ират итеп яраткан. Ират бит инде без нәрсә дибез? Ират бул инде. Теге тышкы кыяфәтең белән генә түгел, эчке дөньяң белән дә, сыйфатларың да әз генә ират булсын дип. Менә шушында да Аллаһ Тәгалә безгә әйтә шушы аятта. Эй иман иткәннәр, эй ышанучылар, ышаныгыз. Ышаныгыз. Шушы аятны тыңлаганнан соң, фикерләгәннән соң, шушы аяткә бирешкәннән соң, хөрмәтле җәмәгать, инде сахабәләр кебек булырга мөмкинбез. Абу Бакр радияллаһу анху кебек, Али радияллаһу анху кебек, Усман, Али радияллаһу анхума, Хадиҗа анабыз, Гайша анабыз радияллаһу анхума. Без исә без сөйләшергә генә яратабыз бит инде. Менә шушы риваятларны, шушы вакыйгаларны Аллаһ Тәгалә ни өчен Коръәндә китерә безгә? Ни өчен безгә сахабәләрнең тормышыннан шушы мисаллар китерелә китапларда? Без рухлансыннар дип. Безнең исә 5 минут сөйләшүебез белән шушы бетә. Җомгадан чыгабыз, шуннан ук чыгып бетә эшебездән. Әмма без рухланырга тиеш. Без бу хәлләрне ишетү белән гамәл кылырга тиеш. Али радияллаһу анху, Усман радияллаһу анху вафат булганнан соң халиф була. Пәйгамбәребезнең вафатыннан соң иң олы фитнәләреннән берсе булып тора Усман радияллаһу анхуның шәһид ителүе. Али радияллаһу анху халиф булганнан соң минбарга чыгып баскан беренче хөтбәсендә нәрсә ди? Сезгә ди сөйләүчеләр түгел ди, сезгә гамәл кылучылар кирәк ди. Ягъни сөйләү генә җитми, артык сезгә гамәл кылучылар кирәк ди. Сөйләү белән генә дөньяны үзгәртеп булмый. Сөйләү белән генә дә үзебезне үзгәртә алмыйбыз. Әгәр тел белән был-был китереп кенә дөньяны үзгәртеп булса иде, без сезнең белән туктаусыз сәгать саен дөньяны үзгәртеп торыр идек. Туктаусыз бөтен әйберне был-был үзгәртеп торыр идек. Әмма болай булмый. Дөньяны хәерлегә үзгәртергә телибез икән, үзебезне дә сөйләшү генә җитми, сөйләшүләребезне фигыльгә, гамәлгә кертергә кирәк. Гамәлгә керткәннән соң Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте дә килә. Сөйләнеп утыру белән генә Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте килми. Менә селкенә башлаганнан соң инде Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте килә. Күпме ишетергә мөмкин? Я ярдәм юк Аллаһ Тәгаләдән, нигә мондый түбән дәрәҗәгә төштек? Я Аллаһ Тәгалә ярдәме юк, тигеләй, былай булды дип зарлану сүзләрен мусульманнарда җитәрлек ишетәбез. Әгәр дә бу өммәт элеккеге заманнарда карагыз, бу өммәт зәкәтен җиренә җиткезеп түләгәндә Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте килмәдеме соң? Бу өммәт намазын җиренә җиткезеп кылганда Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте килмәдеме соң? Бу өммәт изгелек кылганда Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте килмәдеме соң? Әллә кая китәргә түгел, әби бабайларыбызны карыйк. Элеккеге заманнарда тулысынча дин белән яшәгәндә шушы җирлекләребездә бәрәкәт булмадымы соң? Гыйззәтебез, бөеклегебез халкыбызның булмадымыни соң? Без исә һаман көтәбез Аллаһтан рәхмәте килер дип. Уйларсың ки, Аллаһ Тәгалә безнең колыбыз, хаша, без Аллаһтан Раббысы кебек. Аллаһ Тәгалә безгә ярдәм итәргә тиеш кебек көтәбез. Аллаһ Тәгалә беркемгә дә бер нәрсә дә тиеш түгел. Без тиеш. Без эшләргә тиеш. Без гамәл кылырга тиеш. Без Аллаһ Тәгаләгә үзебезнең тарафыбызны күрсәтергә тиеш. Ә инде дөньяда Аллаһ Тәгаләнең сөннәте бар. Кем дә кем изгелек кыла икән, шушы дингә ярдәм итә икән, шул кешегә Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте, ярдәме килә. Инна рахматаллахи карибун минал мухсинин. Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте, ярдәме мухсин, изге коллары белән бәрабәр якындыр. Аллаһ Тәгаләнең юлында тырышлык күрсәтәбез икән, Аллаһ Тәгаләнең ярдәме килә. Безнең исә максатыбыз дөнья. Һаман дөнья куабыз. Һаман җитми, һаман арттыру ягына, малыбызны, мөлкебезне арттыру кирәк. Һаман дөнья, дөнья, дөнья куып яшибез шушы ике көнлек көнебез дөньябызда. Иртәгә бәлки үлем фәрештәсе килер, бер безнең планнар 20 ел алга һаман дөнья куарга. Әгәр дә инде ахирәтне сайласак, Аллаһ Тәгаләнең ярдәме килә. Безнең Аллаһ Тәгаләгә безнең саныбыз да кирәкми. Аллаһ Тәгаләгә безнең байлыгыбыз да кирәкми. Аллаһ Тәгаләгә безнең тәкъвалыгыбыз, Аллаһ Тәгаләгә безнең изгелегебез кирәк. Мөселманнар элеккеге заманда һәрвакыт азрак иде, әмма алар газиз, бөек иделәр мөселманнар. Бүген саныбыз миллиардлардан арта мөселманнарның, әмма төрле дөнья җирлегендә карасагыз, мөселманнарны талап ятканнарын күрәбез төрле яктан. Ни өчен гыйззәтебез юк, бөеклегебез юк? Саныбыз да күп. Моны аңлар өчен, хөрмәтле җәмәгать, Халид ибн Валидның Ярмук сугышына күз салыйк. Ярмук сугышында бу бөек бер сугышлардан була. Сәхабәләр Халид ибн Валидның гаскәре 40 меңнән артык була. Румныларның 140 меңнән артык була. Шу сугыш алдыннан рәтләргә төзелгәндә, рәтләрне тикшереп йөргәндә Халид ибн Валид бер яшьнең мусульманның сүзен ишетә. Нәрсә ди? Каралы ди, ни кадәр ди, христианнар, румнылар күп ди, һәм дә ни кадәр мусульманнар әз ди шушы сугышта. Халид ибн Валид әйтә, ишетеп алгач шушы сүзләрен, алай әйтмә ди. Алай әйтмә ди. Ни хәтлек күп мусульманнар диген, һәм дә ни хәтлек аз христианнар диген. Чөнки Аллаһ Тәгаләнең ярдәме булган кешеләрнең тарафы һич бер заманда да аз булмас ди. Кем белән Аллаһ Тәгаләнең ярдәме? Кем белән Аллаһ Тәгалә, шулар һәр вакыт җиңүгә ирешә. Шушы сугышта да мусульманнар җиңәләр. Ни өчен җиңәләр? Ихлас күңелле булганга күрә. Аллаһ Тәгаләнең юлы белән барганга күрә. Мусульманнар гамәл ияләре иде, тел белән генә сөйләп ятучылар түгел иде. Мухтасим заманында халифләрдән була Мухтасим. Аның халифәлек чорында румныларның бер җирлегендә бер мусульман хатынын җәберлиләр һәм дә төрмәгә аталар. Төрмәдә дә җәберлиләр. Ул хатын җәберләү вакытында кычкырып җибәрә: "Я Мухтасим, син кайда?" дип. Ярдәм сорап, бәлки хәбәр барып ирешер Мухтасимга дип. Чынлап та хәбәр Мухтасимга ирешә. Әле шушы сүзләрне кычкырганда җәберләүче нәрсә ди? Ник кычкырасың ди? Әллә син уйлыйсың, ул сине ишетер дә, ак каралы атка утырып, синең кырыеңа сине коткарырга йөгереп килеп җитерме дип уйлыйсыңмы ди? Мыскыл итә сүзләре белән. Бу хәбәр Мухтасимга ирешкәч нәрсә эшли Мухтасим? 70 мең кара аклы ат сатып ала. 70 мең гаскәр белән шушы җирлеккә юнәлә. 70 мең гаскәр белән ул җирлектәге гаскәрне юк итеп, шушы христианны тотып, кулы белән, инде кулын белән алып, аның алдына китереп аталар. Һәм дә нәрсә диләр? Килмәдеме Мухтасим дип аңарга әйтә. Менә килеп җитте Мухтасим дип. Мусульманнарның гыйззәте нинди бөек ие. Халкыбыз нигә бөек ие динебездә яшәгәндә? Әгәр дә без максатыбыз ахирәт икән, дөньясы үзе арттан куып җитә безне. Максатыбыз дөнья икән, Бу дөньяда да түбәнсетә Аллаһ Тәгалә шушы байлыгыбыз сәбәпле, ахирәтебезне дә югалтабыз. Юк була ахирәтебез дә. Шуңа күрә, хөрмәтле мөселманнар, хөрмәтле дин кардәшләрем, асыл максатыбыз ахирәт булырга тиеш. Шушы тормышыбызда Аллаһ ризалыгы өчен һәрберебез тырышырга тиешбез. Ахирәтебез өчен инде әйттек бит, бу тормыш тиз үтә дә китә. Иртәгә исән булабызмы әле, юкмы, беребез дә белмибез. Әмма тормышыбызны үзгәртергә һәрберебезнең мөмкинчелегебез бар. Әллә уйлыйсызмы, без бит гадәтләнгән теге тарихыбызга таянып яшәргә. Әйе, бөек тарихыбыз бар. Халкыбызның да, гомумән мусульманнарыбызның да. Нишлибез? Һаман сөйлибез шул бөек тарихыбызны, әмма ул тарихны без сөйләргә тиеш бер-беребезне рухландырыр өчен. Әмма без сөйлибез дә, уйлыйбыз, кемдер килеп ярдәм итер шушы дингә. Кемдер килер дә халкыбызның халәтен үзгәртер дип уйлыйбыз. Әбу Бәкр радияллаһу анһу бүген кайтып безнең динебезне торгызмыйчак. Али радияллаһу анһу кире кайтып динебезне торгызмыячак. Хәдиҗә анабыз кире кайтып, малы, мөлке белән, байлыгы белән кире дингә бөтенләй тапшырып ярдәм итмәячәк. Бөек галимнәребез, Кол Шәриф галимнәребез, Мәрҗани хәзрәтләребез кире кайтып шушы җирлектә динебезне торгызмыячак. Бөек каһарманнарыбыз кире кайтып безгә ярдәм итмәячәк. Безнең җилкәбездә. Менә монда һәрберегез утырасыз, һәрберегез бер каһарман булырга тиеш. Һәрберебез үзгәртә алабыз. Тарихта һәрвакыт шулай иде. Бер кеше яки берничә кеше төркеме сәбәпле тарихлар 180 градуска әйләнеп үзгәрә иде. Бамбашка якка борып җибәрәләр иде бер-ике кешенең тырышлыгы сәбәпле. Күпме кеше утырабыз арабызда шушында, һәрберебез тырышлык куярга тиеш. Һәрберебез шушы милләтебез өчен, ватаныбыз өчен, динебез өчен тырышлык куярга тиеш. Кем ничек булдыра, кем гыйлем алып, гыйлем тарата, кемдер матди яктан ярдәм итә, кемдер көче белән, үзе тәне белән ярдәм итә. Тырышлык куярлык юлларыбыз күп. Мохтаҗ кешеләребез бар. Динебезгә дә ярдәм, хөрмәтле җәмәгать, ул ярдәмгә без мохтаҗ. Динебез мохтаҗ түгел, Аллаһ Тәгалә барыбер ул диннең юл алга алып барачак. Без шушында ярдәм итеп калырга тиешбез. Мәдрәсәләребез бар. Мәдрәсәләребезгә матди яктан ярдәмнәр килә. Укытучыларга, укучыларга инде матди яктан уйланмасыннар дип, инде шушы диндә тырышлыкларын күбрәк кылсыннар, аларга ярдәм кирәк. Төрле мәчетләребез бар, мәчетләрдә ярдәмнәр кирәк, мөмкинчелек бар икән, ярдәм итәргә кирәк. Әгәр 100 сум салу белән генә хакында сүз бармый, хөрмәтле җәмәгать. Чынбарлыкта тырышлык күрсәтә алабыз икән, матди яктан ярдәм итә алабыз икән, ярдәм күрсәтергә кирәк. Гыйлем алырга мөмкинчелегебез һәрберебезнең бар. Укыйк, Коръәнне өйрәник, мәдрәсәләргә керик. Балаларыбызны диндә тәрбиялик, балаларыбызны шушы юлга салыйк, Коръән өйрәнсеннәр, динебезне өйрәнсеннәр. Аллаһ субхана ва тааля һәммәбезгә шушы хак дин юлында хәерле хезмәт кылырга насыйп вә мияссәр әйләсен. Аллаһ субхана ва тааля ватаныбызны, милләтебезне шушы гафләт йокыларыннан уятып, хакыйкый юлга бастырып, дин буенча яшәргә Аллаһ Тәгалә безгә насыйплардан кылсын. Аллаһ субхана ва тааля шушы дин йөрәкләребезне ислам нуры белән, дин нуры белән, шариат нурлары белән балкып балкытландырсын иншаллаһ. Йөзләребезгә дә шул ошо нурлар балкып чыксын иншаллаһ. Аллаһ Тәгалә кушканнарын үтәп, тыелырга дигәннәрдән тыелып, хак мусульманнар булып, тырышлык кылып, үзенең бөек дәрәҗәләренә ирешергә насыйплардан әйләсен. Хөрмәтле җәмәгать, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям безне һәр вакыт нәрсәгә өндәде? Бөек дәрәҗәләргә ирешергә өндәде. Дога кылганда да нәрсә сорыйбыз? Җәннәтнең Фирдәүс җәннәтләрен сорыйбыз бит. Иң югары дәрәҗәдәге җәннәтне сорыйбыз. Имам сораганда, дога кылганда имамул муттакин, тәкъва кыллардан булу, иманның иң югары дәрәҗәләрен сорыйбыз. Бу өммәткә аз дәрәҗәдә, түбән дәрәҗәдәге булган әйберләр җитми. Без иң бөек дәрәҗәгә омтылырга тиеш, бөек максатларыбыз булырга тиеш. Бөек максат куеп, шушы бөек максатларга һәрберебезгә Аллаһ Тәгалә ирешергә насыйп вә мияссәр әйләсен.